13 yaş idi. Мен просто хәзер өметләнеп яшим инде. Все-таки преемник булсын дип инде. Нихәтле әйткәнем бар, мин әйтәм. Сарапан шикелле мин әйтәм. Татарча бул, татар халкы белән бергә бул. Татарча яз дип инде. 4-нче елны язылган бер җырларны, сүзләрне Сарапаның пианино üstünde 3 saat текелде иде. Шундай бер шигырь бар иде. Шуны да бирдем. Обещал миңа концертта уйнарга да, йырлатырга да әзерлебез. Менә, надеюсь, пожалуйста, Сарапаңны онытма. Сарапа Ее традиции, она восприняла традиции самые настоящие, самые нужные, понимаешь?